Эфирден алықтар вақты студияда Алсын Риева, исәнмісіз. Бүгінгі шарылышның төп темалары. 40-қа yorылыр вақыт. Басуларда урып жию ішлері қызу темплар білен бара. Бүгінгі күнде 13 комбайн арпала, мұнда өзіміздің КамАЗлар, энергоемкий тракторлар, перевозкалар и бункер накопительлар. Ғамәлдегі проблемалар хәл ителер ме? Құлшарып ауылы халқын тағын бір ояныш хәл бір шей. Минем үй қырыйындағы нишке тұрбам да ойырылды. Шуннан соң күршілерім 112-ге звонит еттілер. Заманча ритм, креатив хореограф һәм мастер-класслар. Бүгілмәдә социаль проект старт алды. Минемчә бик шәп проект. Яш буенча шикләүләр юк, бии белгән һәр кеше катнаша ала. Татарстан рейсы Рөстәм Миңнеханов эш сәфәре кысаларында Бөгелмә районында булып китте. Ул урып җыю эшләренең барышы белән танышты, авыл хуҗалыгы хезмәткәрләре белән очрашты. Эшлекле очрашу наратлы терлекчелек комплексы белән танышудан башланды. Монда 8000 баштан артык эре мөгезле терлек асрау өчен уңайлы шартлар тудырылган. Тәүлеккә 120 тонна сөт җитештерелә. Татарстан рейсы шулай ук җирле авыл хуҗалыгы җитештерүчеләре продукциясе күргәзмәсе белән танышты. Эшлекле визит барышында Рөстәм Миңнеханов шулай ук шәһәрнең яңа Гаухар мәчетендә дә булды. Аны төзегәндә меценатлар һәм шәһәр халкы акчалары җәлеп ителгән. Төзекләндерелгән территориядә футбол кыры, спорт белән шөгыльләнү өчен тренажер җайланмалары, балалар өчен зур уен һәм баскетбол мәйданчыклары бар. Татарстан игенчеләре 1 миллион тонна ашлык суктырган. Урып җыю компаниясе барган 43 районда уртача 10 гектарыннан 31,7 центнер тәшкил итә. Бу хакта Республика авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгына сылтама белән Татар информ агентлыгы хәбәр итә. Белгечләр билгеләп үтүләренчә, районнар һәм хуҗалыкларда уртача уңыш аерыла. Әйтик, Тәтеш районының кайбер хуҗалыкларында күрсәткеч гектарыннан 48 центнер, Әминзәлә, Аксубай һәм Зәй районнарында 39 центнердан артып китә. Әлмәт районы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе мәгълүматларына караганда, бу сезонда авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәренә 40,104 гектар мәйданда бөртекле культуралар урып җыясы бар. Соңгы мәгълүматлар буенча 7000-гә якын мәйданнан 2582 тонна көзге бодай, арыш, арпа һәм борчак алынган. Уртача уңыш гектарыннан 32,7 центнер тәшкил итә. Урып җыю эшләренең барышын Союз агр җәмгыятенең Актүбә җитештерү комплексы мисалында безнең иҗат төркемендә күреп кайтты. Сүз Рәдифә Нугмановага. Комбайнер урып махсус бункерларга төйи тора, соңгылары бөртекне юл чатында көтеп торган йөк машиналарына бушатып элеваторларга озата тора. Әлмәт районының югары Мактама авыл территориясендә бүген Союз агр җәмгыяте арпа ура. Елына күрә уңышы яхшы дип белгечләр, җыеп кына өлгер. 21 июньдә без уборкага чыккан идек, анда зимой рожны алып бетердек, и бүгенге көндә без күчтек арпа алырга. Бүгенге көндә 13 комбайн арпа ала, монда үзебезнең КамАЗлар, энергоемкий тракторлар, перевозкалар и бункер накопительлар. Союз агр җәмгыятенең Актүбә комплексы башлыча Азнакай районы басуларын эшкәртә. Әлмәт районында бераз күп еллык азык культуралар икәләрдә арпа шишкәннәр. Азнакай районы белән бергә кушып җитештерү комплексы эшкәртә торган бөртеклеләр мәйданы 4000 гектар тәшкил итә. Безнең зерновойлар шешелгән 4000 гектар җир бүгенге көндә біз аның яртысыннан күбрәген алып киттек. Алла бирсә, погодалар әйбәт кенә бирсә, 5 көндә зерновой көлне бетерәбез. Нигә дисәләр дә авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәренең уңышлары һава торышыннан тора. Мисал өчен без төшерә башлаган мәлдә генә ялтырап кояш чыгып рәхәтләнеп эш барадыр. Шул вакытта бияләя кисә хәтлегенә болыт килеп чыгарып эшләмәсе хәлгә китерде бу басалардан. Хәзерге вакытта биредә эшләүче механизаторлар һәм комбайнчылар бүтән басуга күчеп анда эшләячәкләр, ә монда исә көн һава торышы яраклы булгачтан кабат кайтып эшләрен дәвам итәчәкләр. Рәдифә Нугманова, Вадим Тарасов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Кылшарып авылы халкын юлларның торышы, яктырту мәсьәләсе, су һәм гомумән авылның тышкы кыяфәте борчый. Җитмәсә, июль азагында газ линиясе белән дә аяныч хәл килеп чыккан. Халык аны да тиешле хәлгә китерүне сорый. Авылда Алсу Әхмәтҗанова булып кайтты.
Әлеге видеоязма кыска вакыт эчендә барлык социаль челтәрләргә таралырга өлгергән. Газель машинасының газ линиясын бозуы кадрларда аермачык күренә. 29 июль көнне машина йөртүчесе Тукай урамындагы 100 һәм 102 йортлар арасындагы яшәүчеләрне куркыныч астына сала. Телекомпания безгә ярдәм сорап шунда торучы Әлфинур ханым мөрәҗәгать итте. Тыкырыктан газель машинасы төште һәм газ торбаларына килеп бәрелде. Минем үй кырыендагы нечкә торбам да аерылды. Шуннан соң күршеләрем 112-гә звонить иттеләр. Горгаз килде. Горгаздан узак кына вакытлардан соң минем үй янындагы нечкә торбаны да соң гына ясадылар, сварить иттеләр. Бу тыкырыклардан безнең хәзер 4нче случай менә шушындай газ торбасын төшерәләр. Агымдагы ел эчендә мондый хәл инде икенче тапкыр кабатлана. Шуңа күрә дә авыл халкы борчылып, бу тыкырык алдындагы баганага видео күзәтү камерасын урнаштырган. Мы хотели бы, чтобы либо подняли эту трубу, Яки линияны күтәрсеннәр иде, яки тыкрыкны япсыннар иде. Без бу низакны шишәр өчен үз акчаларыбызны чыгарырга теләмибез. Инде ничә ел рәттән тыкрыкны үзебез ябып та карадык. Нәтиҗәдә авыл халкы сорагач юлны кире ачырга туры килә. сами перекрывали, в итоге жаловались. Жители жаловались на нас, то, что мы перекрыли. И в итоге приходилось обратно уж восстанавливать переулок, чтобы можно было проехать. Авылда шәхси йортлар төзү актив алып барганлыктан йөк автомобильләре әлеге тыкрык буйлап йөрүләрен дәвам итә. Күргәнебезчә, кайбер машина йөртүчеләр үз машиналарының габаритларын исәпләмичә газ линиясын җимерә. Әлеге низакны чишү өчен безнең төшерү төркеме Альметьевск газ оешмасына мөрәҗәгать итте. Нәтиҗәдә 7 август көнне Көлшәрип авыл советы рәисе Альберт Кашафетдиновка Альметьевск газ оешмасыннан мөрәҗәгать таләп хаты юлланган. Хатта әлеге тыкрыкның машиналар йөрү өчен булмаганлыгы билгеләп үтелә. Шуңа якын арада шушы юл аша автотранспортның узуын киртәләү буенча техник чаралар тәкъдим итәргә таләп ителә. Алса Ахмаджанова, Александр Исаков, Яңаклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Башка темаларга. Калабызның картиналар галереясында Татарстанның матур мозаикасы дип аталган күргәзмә ачылды. Анда ике җирле рәссам Николай Петров һәм Ришат Гомәровның эшләре тәкъдим итилде. Картиналарда нинди темалар кузгатыла һәм халык ничек кабул итә? Бу сорауларга җаваплар алдагы минутларда. Эта выставка не состоялась бы без талантливых художников, которые... Уникаль табигате, бай тарихи үткәне, сакчыл сакланган архитектура биналары булган гаҗәеп төбәкне кунаклар күргәзмәдә тәкъдим ителгән 55 картинада күрә алды. Николай Петров һәм Ришат Гомәров үз эшләрендә Әлмәт, Актаныш, Мөслим, Лениногорск, Зей, шулай ук республикабызның башка район һәм шәһәрләрен сурәтләгән. Это старый Заинск. Бу Зейнең иске өлеше. Яңгыр үткәч картинасында диннәрнең күршелеге күрсәтелгән. Чынлыкта янәшәдә революция чорында һәлак булган коммунистларга обелискта тора әле. Шуңа бирде 2 дин түгел, өчәү. Ләкин ул вакытта бу артык булачак дип санадым һәм мин аны картинада сурәтләмәдем. Но я его не стал, я думаю, это будет уже лишний. Натурадан язылганга күрә кайбер картиналар эшләп бетерүне таләп итә. Эшебезне камиллеккә җиткерәсе килә ди рәссамнар. Здесь можно еще работать и работать. Картиналарны тагын да тулыландырып эшләргә мөмкин. Кайберләрен эшләп бетерәсе дә бар. Мисал өчен, менә бу сызыклар кисеп чыккан кебек. Һәм бу бушлыкны бетерергә кеше ясап куясы килә. Ә бәлки монда агач ботагы гына булыр. Менә бу яфраклар да җитәрлек түгел сыман. Аларны тагын үстергә кирәк. Вроде есть, но их явно недостаточно в данный момент, да? Что-то надо перебить, там добавить. Локация мөһим роль уйнаса да, тәүлек вакыты һава шартлары сайланган ракурс картинага үз атмосферасын өсти һәм эмоциональ тулыландыра ди сәнгатьне бәяләүчеләр. Күргәзмә кунаклары осталарның иҗатлары арасыннан үзләренә ошаган картиналарны билгеләп үтте һәм хис кичерешләре белән уртаклашты. Окунувшись сегодня в работы и Гомеров, и Петров, я как будто бы увидела мир в новом свете, как будто после дождя. Понимаете? Это очень трогательно. Картина очень красивая, да. Живописно. И очень классно, что такое прям реализм, как будто фотография. Вот, ну такие летние, солнечные, приятные. Татарстанның матур мозаикасы күргәзмәсе шәһәр халкын һәм кунакларын 17 августка кадәр 9-дан кичке 5-кә кадәр сөендерәчәк. Шәһәрнең мәдәни мөхите проекты кысаларында Бөгелмәдә ачык һавадагы биюләр социаль проекты старт алды. Менә инде ул 5-нче сезон шәһәр халкын һәм кунакларны үзенең позитив энергиясе белән сөендерә.
Заманча ритмнар, еш креатив хореографлар, мастер-класслар һәм башкалар. Бөгелмәлеләрнең биргәнчик өйрәнгәннәрен безнең төшерү төркеме карап кайтты. Бөгелмәдә ачык һавада биюләр социаль проекты старт алды. Традиция буенча проект профессионал хореографларның мастер-класслары белән ачылды. Башта тамашачылар һәм проектта катнашучылар бергәләп Латин Америкасы биюләре дөньясына кереп чумды. Аннары Хайт Хиллс стилендәге мастер-классны карады. Проектта матур хәрәкәт итә һәм бии белгән барлык теләк белдерүчеләр дә катнаша ала. Всех приглашаем. Барлык теләк белдерүчеләрне чакырабыз. Килегез, актив катнашыгыз. Минемчә, бик шәп проект. Яшь буенча чикләүләр юк. Бии белгән һәр кеше катнаша ала. Проект ачылу вакытында анда катнашырга теләүчеләрнең барысы актив теркәлде. Турнирның иң яшь биючесенә 5 яшь, ә иң өлкәненә 16 яшь. Алар арасындагы батллар дэнс мәйданчык тирәли бер төркем җан атучыларны җыйды. Дарина Сидорова бу проектта инде 2нче елын катнаша. Мин 2022 елда бу проектта катнашкан идем. Анда финалга кадәр барып җиттем. Быел инде җиңәсе килә. Финалга 4 биюче чыкты. Алар башка биючеләр белән финалда көрәшәчәк һәм төп призны иң яхшы урам биючесе исеменә диплом һәм әлбәттә инде суперприз җиңүче кубогын отачак. Сайлап алу турнирлары һәр шимбәдә уза. Ә финал 24 августка планлаштырылган. Айгөл Шәрәфиева, Зирак Сәйдкулов, Яңалыклар вакыты, Лучи Әлмәт телекомпаниясе. Тагын бер кызыклы проект – бию кичәсе. Республиканың популяр диджейлары заманча яңгырашта татар мотивларын уйнау, шулай ук диджейнг курсларында укыган яшүсмерләрнең осталыкларын күрсәтү мөмкинлеге. Программада шулай ук бадминтон буенча турнир, мастер-класслар, джаз-дэнс һәм башка активлыклар. Бию кичәсе бу көннәрдә Әлмәттә узды. Аны Татарстанда алдынгылар хәрәкәтенең төбәк бүлеге вәкилләре оештырды. Мин алдынгылар хәрәкәтендә 1 ел. Миңа бу юнәлеш бик ныгышы, чөнки мин анардан уңышлар күрәм, мин төрле җирләргә йөрим. Миңа бик ошый. Бу чарага мин килдем, мастер-класслар үткәрергә, төрле мастер-классларда булам. Спорт темаларына. Калабызда Әлмәт һәм Нәфис футбол командаларының ярым финал матчы узды. Әлмәт һәм Казан футболчылары очрашуы шәһәр стадионында үтте. Татарстан кубогы матчында Линия Хәсәншина булды. Быел республика кубогында Әлмәт командасы 4 уен үткәрде. Ул Түбән Кама академиягы һәм Яршалы Камазын җиңүгә иреште. Хәзер финал уеныннан безнең егетләрне бер адым гына аера. Сегодня у нас проходит первый кубковый матч. Бүген бездә Татарстан Республикасы кубогының беренче кубок матчы ярым финалы уза. Әлмәт футбол клубы беренче тапкыр бу стадиягә чыкты. Шуңа күрә бүген көндәшләребездә Казанның Нәфис командасы. Бу инде финал якын дигән стадия, зур юл инде үтелгән. И вообще уж это такая стадия, где уже совсем близко финал, большой путь уже пройден, поэтому парни сегодня бьются. Татарстан беренчелегендә безнең егетләр үзләренең Кама аръягы зонасында алдынгы урыннарын били. Быел Казан һәм Кама аръягы зонасы бар. Анда иң яхшы 3 команда берләшәчәк һәм чемпионат кубоклары һәм медальләре өчен көч сынашачак. Люблю футбол. Футболны яратам, шөгыльләнәм һәм уйныйм. Командабыз өчен җан атарга килдем. Әлмәт командасы белән 8-8 уйныйбыз. Алар турнирда катнаша. Үзем 14 ел чамасы футболда. 8 на 8 тоже с ними играем, они участвуют в турнире. Сам играю, ну не знаю, лет 14 где-то, наверное. Әлмәт футбол клубы 2 ел Татарстан кубогының 8-дән берендә тукталды, ә бу ел финалның 2-дән берендә уйный. Вакыйга тәҗрибәле җан атарларны шатландыра. Сүз уңаеннан быел калабызның хәвәскәрләр командасына нефтчеләр ярдәм итә. Хочется команду Альмитьевск отметить, очень серьезно подготовить физически. Әлмәт командасын билгеләп үтәсе килә. Физик яктан бик җитди әзерләнделәр. Ярым финалда безнең команданың уйнавы бик куандыра. Җиңүләрен телибез. Шуңа күрә җан атарлар бүген үзләренең яраткан командаларына теләктәшлек күрсәтергә бик күп килде. Безнең команда финалга чыгар һәм җиңәр дип өметләнәбез. Надеемся, что наша команда выйдет в финал и победит и займет первое место.
Birinchi yarım final tamamlangandan soң Әлмәтлеләрнең Татарстан Кубогы финалында уйнар өчен җитди гариза бирүләрен әйтергә мөмкин. Әлмәт баш каланың нәфис командасына 3 туп кертеп, бер генә тупны үз капкасына уздырып, шанслар калдырмады. Финалга чыгу өчен бу җитәрлек эш булдымы? Әлмәтлеләрнең мондый матчлар тәҗрибәсе булмаса да, аларның мотивациясендә һәм хулкында шик юк. Әмма нәфистән дә вазгыятьне төзәтү өчен бөтен көчләрен куярлар дип көтәргә мөмкин. Командалар арасындагы җавап матчы 10 августта Казанда узачак. Лина Хәсән, Александр Исаков, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бөгелмәдә беренче тапкыр 2014-2015 елларда туган малайлар арасында Бөгелмә Кап футбол турниры булып узды. Онда Башкортстан һәм Татарстаннан 10 команда катнашты. Тулырак безнең хезмәттәшебез Айгөл Шәрәфиева сөйләр. Уен 2 көнгә исәпләнгән. Командалар башта төркем уенында очраша. Финалга чыгучылар 4 очрашудан соң билгеләнә. Һәр команда үз-үзен уенда күрсәтергә тырышты, бигрәк тә финал уенында. Первый раз проводим. Беренче тапкыр Бөгелмә Кап турнирын үткәрәбез. 10 команда катнаша, күбрәк командалар чакыру мөмкинлеге дә булды. Форматны бозмас өчен 10 командада тукталдык. Бу Татарстан һәм Башкортстаннан килүчеләр. Уенчыларга бары 10-11 яшь, әмма алар инде чын футболчылар, профессионаллардан ким уйнамыйлар. Олимп командасының һөҗүмчесе Әскәр Ахияров инде 3нче ел футбол уйный. Финал уеннарында 2 гол кертеп өлгергән. Без алга һәм талант командалары белән очраштык. Иң авыр уен Әлмәтләр белән булды. Турнирның җиңүчесе дип Әлмәт спорт мәктәбе командасы билгеләнде. Иң яхшы уенчы исеме Андрей Третьяковта. Мондый форматтагы уенның киләсе очрашулары шулай ук Бөгелмәдә көзен һәм кышын узачак. Айгөл Шәрәфиева, Зирак Сәйдкулов, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Сетинская. Сезнең белән саубулашабыз. Исән-имин булыгыз.